اقرأ باسم ربك الذي خلق. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله Muhammad ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Инде кардәшләрем, әгәр дә без тормышыбызда дөрес сораулар, сораулар биреп, дөрес җаваплар ишетсәк, бу дөньяда да, ахирәттә дә безгә әлбәттә җиңелрәк булыр. Моны без әлбәттә безнең сахабәләрдән күрәбез. Бер вакытны Муаз радиаллаһу анһу Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә сорау бирә. Кардәшләр, менә бу сорауга һәрберебез дә мохтаҗ. Күбебез бу сорауга җавапны беләбез. Ләкин бу дөньяга бирелеп, ул җавапны онытабыз. Аның турында фикерләмибез. Шул сәбәпле үзебезнең хисләребезгә, нәфесләребезгә ияреп, намазның булсынмы, гыйбадәтләрнең булсынмы, тәмен сизми башлыйбыз. Әгәр дә аларның тәмен сизмәсәң, аларга ашыкмый башлыйсың. Һәм монда, әлбәттә, шайтан килеп үз вәсвәсен дә кыла башлый. Һәм Муаз менә шундый сорау бирә. Әхбирни би амалин юдхили юдхилуни аль-джанна ва юбаидни минән нар. Син миңа ди хәбәр бир. Җәннәткә кертә торган һәм җәһәннәм утыннан ерак кыла торган гамәл турында миңа хәбәр бир ди. Кардәшләрем, әгәр дә менә шул сорауга дөрес җавап булмаса, яисә ул сорауга җавап булмаса, намаз укучы намазын укымас. Ураза тотучы уразатын тотмас. Ятимнәргә, мескеннәргә, мохтаҗларга ярдәм итүче ярдәм итмәс. Һәм, әлбәттә, әгәр дә шул җавапка, сорауга җавап белсә кеше, ул үзенчә бер катализатор шикелле булачак. Һәм Аллаһ Субхану ва Тааля Коръән Кәримдә әйтә, «Вуҗуху яумаизин надира иля раббиха назира». Алар ди, җәннәт әһелләре. Алар җәннәт әһелләре, аларның йөзләре нур белән балкып торыр. Кайда сәбәп? Илә раббиһа назира. Чөнки алар үз Раббыларына карап утырырлар икән. Һәм менә шул җавап та Пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Ләкад сәәлтә ан азыйм. Син ди бик бөек сорау бирдең. Вә иннәһу ләясирун аля ман яссара аля ман яссарахуллаһу алейһ. Ул ди эш шул кешегә җиңел булыр, кемгә Аллаһ субхана ва тәгалә аны җиңеләйтсә. Кайбер кеше әйтә, юк, мин ди җәннәткә керер өчен гамәлне кылмыйм ди. Мин Аллаһны күрер өчен гамәл кылам ди. Ләкин кардәшләрем, җәннәткә кермичә ничек Аллаһны күрәсең? Алар бер-берсе белән бәйле. Җәннәт әһләре җәннәткә кергәч, йөзләре нур булыр, йөрәкләрендә, рухларында шатлык булачак. Кайберәүләре иртә белән дә, кич белән дә Аллаһны күрә торган булырлар. Кайберәүләр җомга көнне генә. Ләкин Аллаһ субхана ва тәгалә күрү белән, кардәшләрем, җәннәт әһелләре җәннәт ләззәтләре турында онытачаклар. Менә шундый дәрәҗәдә Аллаһ Субхана ва Тәгалә матур. Шуңа күрә без Аллаһ турында Аллаһны күз алдыбызга китерергә китерә алмыйбыз да, аны ярамый да, кардәшләрем. Шуңа күрә менә шул җәннәткә алып бара торган кардәшләрем. Җәннәткә алып бара торган юл турында без мәгълүмат бездә мәгълүмат булырга тиеш, аны без белергә тиешбез. Бер яктан, әлбәттә, Аллаһка мураҗәгать итеп дога кылырга кирәк. Я Раббым, мине җәннәткә керт. Әгәр дә кеше көненә бер өч тапкыр, Я Раббым, мине җәннәткә керт дисә, бу Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисеннән килә. Җәннәт әйтә икән, Раббысына мураҗәгать итеп, Я Раббым, аны миңа керт. Әгәр дә әйтсә, Аллаһумма аҗирни минән нар, Я Раббым, мине җәһәннәм утыннан сакла, өч тапкыр әйтсә көненә, җәһәннәм әйтер. Я Раббым, аны миннән сакла. Шуңа күрә бер яктан Аллаһыдан сорарга кирәк, икенче яктан сәбәп кылырга кирәк. Әлбәттә, беләбез, бу дөньяга карата һәм ахирәткә карата матди сәбәп булырга тиеш һәм рухи сәбәп булырга тиеш. Әгәр дә машинаңа утырдың, болай гына утырып, машина бармый бит. Сәбәп кылырга кирәк. Ачкычын борырга, скоростен тыгырга. сәбәп кыласың барыр өчен. Монда да, әгәр дә җәннәткә керергә телисең икән, димәк, сәбәп кылырга кирәк. Юл белән барырга кирәк. Һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм шул юл турында әйтә дә. Та'будуллаһа ва ла тушрику бихи шәй'a, ва тукыймус-сала ва ту'таз-зака, ва тасума Рамадан ва тахуджул бәйт. Син, ди, Аллаһка тиңдәш китермичә гыйбадәт кыл. Анарга тиңдәш китермичә. Бер зат та Аллаһ дәрәҗәсенә җитә алмый. Бөтен кешеләр дә үз көчләре белән җыелып алсалар да, мәхәббәтләре, хисләре белән, игелекләре белән сиңа карата булса да, Алар барыбер Аллаһы белән якын да тормаслар. Шуңа күрә нәрсәгә без Аллаһыдан башка бер нәрсәгә гыйбадәт кылырга тиешбез? Нәрсәгә без Аллаһыдан башка кемгәдер дога кылырга тиешбез? Шуңа күрә Аллаһка тиңдәш китермичә гыйбадәт кыл. Йөрәгеңдә мәхәббәт иң беренче, иң олуг дәрәҗәдә Аллаһ субхана ва тәгалә карата булсын. Чөнки бөтен булган нигъмәтләрне, балаң булсынмы, син яраткан балаң булсынмы, син яраткан хатының булсынмы, син яраткан эшең булсынмы, син яраткан үзеңнең нәфесе булсынмы, моны бөтенесен син Аллаһ Субхану ва Тәгалә үзе бирде. Аллаһ бирде. Беркем бирмәде. Фәкать Аллаһ Субхану ва Тәгалә бирде. Ул аның кулында, Аллаһ кулында. Моннан тыш намаз укы ди. Зәкят түлә, ураза Рамазан аенда тот һәм Хаҗ. Малың җитәрлек булса, саулык-сәламәтлегең булса, бер тапкыр гомердә булса, аны кыл. Дәвамында Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу юл турында мәгълүматны дәвам итә. Әлә адуллука аля абвабил хайр. Сиңа игелекле ишек турында әйтимме? Игелек ишеге турында әйтимме ди. Әлбәттә, Муаз әйтә, әлбәттә, әйт ди. Ас-сауму җунна. Ураза тоту Саум, ди, ул калкан, ди. Калкан, это щит. Ул калкан шикелле, ди. Вассадакату тутфиул хатиата кама ютфиул маун нара. Ә садака, ди, гөнаһларны су, утны баскан шикелле, гөнаһларны юкка чыгара, ди. Ва салату раҗули фи җауфил ләйл. Һәм тирән төнне Намаз уку. Шулай бу игелек ишегеннән, кардәшләрем. Һәм дәвамында Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә бу аятны укый. Татаҗафа җунубухум. Бу иман кешеләрен, иманлы кешеләрнең сыйфатлары. Анил мадаҗи ядуна раббахум хауфа ва тамаа ва мимма разакнахум юнфикун. Фала та'ламу нафсу ма ухфия лахум мин куррати а'юн җәзаан бима кану я'малун. Алар Тән яныннарын ятак урыннарыннан күтәрделәр. Ягъни яткан урыннар тордылар дигән сүз инде. Торалар. Үз Раббыларына курку вә өмет белән дога кылалар. Безгә биргәннән, ә, без биргәннән Аллаһ юлында сарыф итәләр. Бер кеше дә белми. Бер кеше дә белми. Бер кеше дә күз алдына китерә алмый. Нинди шатлык, эшләгән гамәлләре өчен аларга дип яшерелгән. Сәҗдә сүрәсе, 16 нчы һәм 17 нче аять. Пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм моннан тыш дәвам итә гамәлләр турында. Һәм ахырында әйтә, Әла ухбирука бималаки залика куллих, сиңа, ди, менә моның бөтенесенең иң олуг дәрәҗәдә булган нәрсә турында хәбәр биримме, ди. Муаз әйтә, әлбәттә, әйт. Үз телен тотып, әйтә, Куффа алейка һәзә, аны тот. Шул вакытта Муаз әйтә, Я Нәби Аллаһ, ва инна ламуахизунна бима натакалламу бих, без ди әйткән нәрсә өчен җавап бирәбезмени? Әйткән сүзләр өчен җавап бирәбезмени Аллаһ субхану тәгалә алдында? Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Ва һәл якуббун насу аля вуҗухихим илля хасаиду альсинатихим. Яла ягудан башка нәрсә өчен кешеләрне битләре белән утка ташламыйлармыни, дип әйтә. Ягъни, кардәшләрем, менә бу биргән нигъмәт. Аллаһ Субхана күп нигъмәтләр бирде. Ләкин кайбер нигъмәтләргә тагын да күбрәк игътибар бирергә кирәк. Ул нигъмәтләрдән, кардәшләрем, безнең телләребез. Ул нигъмәт. Әгәр дә бездә берәр нигъмәт юк икән, юк икән, аның өчен сорау юк. Әгәр дә Аллаһ Субхана тәгалә берәр нәрсә безгә бирде икән, без бер, бер яктан аның белән әҗер саваплы эш эшли алабыз. Я Аллаһ сакласын, гөнаһ кыла алабыз. Аның өчен җаваплылык барлыкка килә инде. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә тел бирде. Без аларга хуҗа. Нәрсә әйтергә үзебез сайлыйбыз. Нинди сүзләр сайлап әйтергә үзебез сайлыйбыз. Шуңа күрә җавап та аның өчен тотабыз. Бер яктан бу нигъмәт изгелекләребезнең дәрәҗәсен күтәреп бара. Икенче яктан бу нигъмәт, әгәр дә без дөрес эшләтмәсәк, безнең изгелекләребезне юкка чыгара башлый. Гаиләдә булсынмы ул? Хатының белән булсынмы, балаларың белән булсынмы? Пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу әйтә, әгәр дә син ди, әгәр дә кеше Аллаһка һәм кыямәт көнгә иман китерде икән, я игелекле сүз әйтсен, я яхшы сүз әйтсен, я эндәшмәсен. Моны ничек галимнәр аңлаталар? Әгәр дә менә син хәзер өйгә кайттың, ачулан, яисә эштә, ачуланып берәр нәрсә начар әйтәсе килә икән, сүгәсе килә икән кешене, менә шул вакытта үзеңне тотып алсаң, эндәшмичә калсаң, Аллаһ Субхану ва Тәгалә сиңа әҗер савабын язачак. Шуңа күрә, кардәшләрем, Аллаһ Субхану ва Тәгалә менә шул нигъмәтне дөрес эшләтеп, һәрберебезгә, үзебезгә дә, хатыннарыбызга да, балаларыбызга да шул нигъмәт аша изгелекләребезнең дәрәҗәсен арттырырга насыйп әйләсен иде. بشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.